Озак еллар күмәк хуҗалыкта терлекчелектә һәм кырчылыкта хезмәт куйган хатын-кызлар алар. Асия апа Хәсәнова өендә аулак өй кебек үк булмаса да, кул эшләре остаханәсе диеп әйтеп була. Асия апа белән Ахирәт бергә кич утырабыз, я бездә, я монда, шулай бергәләп, бергәләп утырабыз. Син алай бәйлисең икән, мин болай бәйлим диеп, шулай күрсәтешеп, беребезгә беребез күрсәтешеп бәйләшеп утырабыз шулай. Әнием белән икәү генә, әнием эрләде, бәйләде, киендерде. Әнием җүлидер ие. Җүләп, ашатып-эчереп яшәде мине. Әнием хезмәт. Монда килгәч кайнанам. Сарык йонын эрләп, аңардан җылы оекбашлар бәйләүчеләр сирәк авылларда. Асия апа бу йоланы да онытмый. Әле дә йон эрләргә ярата, файдалы шөгыль, ди ул. Аллага шөкер, зарланмыйм, кулларымнан, аякларымнан зарланмыйм бер дә, Аллага шөкер. Кулларым ничего, нормально. Шушы бу хезмәттәндер дим инде, мени. Бу бит гимнастика инде, физкультура. Нинди генә ни кереп чыкмыйсың монда формага. Үзе әби-әниләрдән өйрәнгән һөнәрне кызы Рәмзиягә дә өйрәткән Асия апа. Анысы да бала чактан һәр кул эшенә һәвәс. Күршесе Тәнзилә Мөхәммәтшина челтәрләп шәлләр бәйләү буенча оста. Әнидән оеклар бәйләргә өйрәнгән идем инде. Аннан соң бит инде әниләр алар кофталар андый әйберләр бәйләмәделәр. Үзем кофталар бәйләдем. Балалар кечкенә чакларда балаларга кофталар, юбкалар бәйләп кигерә идем. Җөйләр аркасына җылы булсын дип. Бәйләгән әйберләр балаларга, туганнарга күчтәнәчкә ярап куя. Яраткан шөгыль булгач, вакыт үткәне дә сизелми. Коръән Кәримнән аят-сүрәләр укыйбыз, ди Асия апа. Авылда аны дини гыйлемле булганы өчен хөрмәт итәләр. Оптимист, көчле рухлы, җор телле, хәзер дә хезмәт белән көн күреп яшәгән авыл апаларына сокланырга гына кала.